Сез Туганайлар газетасының чираттагы саны дөнья күрде. Әйдәгез газета белән танышып китик. Бу сан безнең шибәр көрәшен хатын-кызларына багышланды. Беренче биттә сайтыбызда барган "Эх, көрәшен кызлары" дигән конкурсның җиңүчесе Алена Евдокимова. Шулай ук бу газетабызда яңалык керттек. Бик кызыклы гына материалларга, фото һәм видео репортажларга без шушындай QR-код урнаштырдык. Шушы QR-код аша безнең сайтыбызга кирип, төрле материаллар укый аласыз. Моның өчен смартфоныгызның камерасын шушы QR-кодка төбәргә кирәк. Искерәк модельле телефоннар булса, приложение скачать итәргә туры килә. Газетабызның икенче битендә республика күләмендәге яңалыклар урнаштырылды. Өченче битендә күптән түгел Казан көрәшен оешмасы 30 еллык юбилеен билгеләп узган иде. Конференциядан материаллар урнаштырдык. Төсле полосаларда безнең кызыклы гына материаллар. Бер полоса безнең шибәр кызларыбызга багышланды. Түбәнчура авылыннан Анна Иванова, классик җырлар башкаручы Надежда Игнатьева турында яздык. Шулай ук республика күләм ел хатын-кызлары дигән конкурста җиңү яулаган карындашларыбыз турында да яздык. Күптән түгел Корея театрында Микулай моноспектакле булды. Әлеге спектакль күпләрнең күңеленә тиде. Монда ялгыз Керәшен агайның язмышы сурәтләнә. Шушы спектакльдән репортаж тәкъдим итәбез. Керәшен яшьләре дә тик тормый. Күптән түгел Аулак өй дигән проектларында алар Керәшен гаиләләре турында сөйләштеләр. Бу турыда да яздык. Шулай ук җиңүнең 75 еллыгына атап капитан Дурмянова турында яздык. Күптән түгел майшабуларны билгеләп үттек. Элек ничек узган майшабу, хәзер ничек уза, ни өчен аны нәкъ майшабу дип әйтәләр. Бу турыда безнең язмабызда. 7нче бит безнең хатлар бите. Шулай ук Тасырның 100 еллыгын бәйрәм итеп, без фотоархив туплыйбыз. Фотоларда Керәшен тарихы дигән рубрика ачып җибәрдек. Республика күләмендә безнең редакциябызга фотолар килә. Соңгы биттә инде карындашларыбыз яратып өлгергән тәре алъяпкычлары конкурсы дәвам ителде. Әлеге конкурска бүген көндә 100дән артык фото килеп иреште. Барыгызга да шушы фотолар өчен зур рәхмәт әйтәбез. Әлеге конкурс безнең тассага кадәр дәвам итә. Бу сан безнең бик кызыклы булды. Һәр Керәшен җыртына туганайлар килсен.